Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Шолыда сулыкларны малярияга каршы эшкәртү төгәлләнә. Лабрицит эшкәртү ничек башкарыла? Шолыда 300-дән артык вакыйга көтелә. Аларда кемнәр катнаша ала? Шолыда сулыкларны малярияга каршы эшкәртү төгәлләнеп килә. Ул ширки личинкаларны юк итү, аларның популяризациясын киметү, шулай ук бөҗәкләрнең үрчүен булдырмау максатыннан үткәрелә. Ларвицит эшкәртү ничек башкарыла? Бу хакта тулырак алдагы минутларда сөйләрбез. Сулыкларны малярияга каршы эшкәртү бу атнада гына башланды. Ширки личинкаларны юк итү эшен яңгыр булмаса гына башкарырга мөмкин. Ул чагында ул нәтиҗәлерәк саналачак. Bu эшләрне ширкидән обработкалар ясыйбыз. Яхшы погодада гына алып барабыз бу эшләрне. Яңгыр вакытында эшләп булмый бит инде. Малярияга каршы эшкәрткәндә белгечләр биолабрицитлар кулланалар. Медицина дезинфекторлары әйтүенчә, алар барлык личинкаларга да нәтиҗәле тәэсир итә. Шул ук вакытта әйләнә-тирә мөхиткә бернинди зыян китерми. Балык, су кушлары кеше өчен куркынычсыз. Шушы күлләрдә инде яркырларыннан 2-3 метр, кай җирләрдә үлән булган җирләрдә инде 5 метр разница яркырыннан шушы агуны сибеп чыгабыз. Безнең пистолетлар бар, бәләкәй алар белән керелмәгән җирдә, лодка белән керелмәгән җирдә инде үләннәр күп җирдә, берек яркырыннан җиргән җирләрдә шулай сиптереп җирбез. Белгечләргә малярияга каршы эшкәртү өчен ни бары 4 көн кирәк булды. 2 бригада күлләрнең яр буе зоналарында, сой суларда, куе үсемлекләр һәм җылы туңган сулы урыннарда, зур булмаган елгаларда һәм чишмәләрдә эшләр башкарды. Без инде менә беренче этапны тәмамлап киләбез. Барыбер файдасы бар. Иншаллаһ ва ярдәмебез тия дип уйлыйбыз. Эшлибез, тырышабыз. Лабрицит белән эшкәртү берничә ай дәвамында октябрь башына кадәр алып барыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тахир Бикметов, Яңалыклар. Шишкин бульвары үзгәрде. Мәдәният һәм ял паркы хезмәткәрләре чисталык һәм тәртип урнаштырды. Шулай ук төсе уңган эскәмияләрне, сәхнәне һәм скейт майданчыгын буядылар. Төп бизәк Иван Шишкинның яңа бюсты булды. Чаллы халкы үзгәрешләрдән канәгатьме? Бу хакта киләсе минутларда сөйләрбез. Шишкин бульварындагы яңартылган скейт майданчык спорт сөючеләрне сөендерә, ачык кызыл төс уңган конструкцияләрне үзгәртте һәм хәзер монда тормыш кайный. Балалар скейтбордларда, велосипедларда һәм самокатларда шөгыльләнәләр. Тут уже все скрипело, все и было облезло уже. А теперь все нормально, да. Да, очень хорошо, молодцы. Это центр города, здесь должно быть красиво, уютно. Люди ходят, смотрят, что радуются, можно присесть, отдохнуть. Мы вот сегодня идем, гуляем с удовольствием. Огромное спасибо. И вообще наш город самый замечательный, чистый, уютный. Мы его очень любим. Ял итү зонасында төп сәхнә һәм эскәмияләр дә кызыл төскә буялган. Шуңа күрә мәдәният һәм ял паркы хезмәткәрләре Иван Шишкинның иске бюстын реставрацияләделәр һәм яңасын да урнаштырдылар. Вот Шишкина, посмотрите. Сейчас вот покрасили. Красота ведь смотреть на Шишкина. А то было все никудышно. Уже оторвали, там оторвано. Так. Нет, у нас район хороший, красивый. Нравится, чтобы обновили хорошо, красивый. Довольны, да и все. Конечно, хорошо, мы рады. Все люди мы рады здесь, которые живем. Ярко стало, красиво стало. Мне очень нравится. Я сама живу в Казани, но вот прямо вот этот парк мне очень нравится. Шишкин бульвары 29-нчы һәм 30-нчы комплекслар арасында урнашкан. Ремонттан соң ул балалар һәм өлкәннәр өчен чын тарту үзәгенә үрелде. Яңартылган пространство инде һәркем өчен ачык. Лилия Гатина, Яна Вальдюфа, Нитик Санов, Яңалыклар. Чаллы халкын һәм шәһәр кунакларын 300-дән артык вакыйга көтә. Бу хакта шәһәр хуҗалыгы һәм халык яшәешен тәэмин итү идарәсе башлыгы Руслан Вилданов сөйләде. Аларда кемнәр катнаша ала? Бу хакта хәбәрчебез материалында.
Şolu parklары командасы Şolu халқы һәм шәһәр кунаклары өчен киң программа әзерләде. Әйтик, быел саф һавада фитнеслар эшен дәвам итәчәк. 6 җәмәгать киңлегендә атна саен бушлай тренировкалар узачак. Также среди регулярных событий это разговорный клуб по английскому языку в формате настольных игр и квизов, умные игры для детей, субботние старты, а также экскурсии по общественным пространствам города с аттестованным экскурсоводом. Тыныч ял итәргә яратучылар өчен Яр буе паркында просто фест узачак. Пляж спорт төрләренең зур фестивалендә уздыру планлаштырыла. Фестиваль будет включать в себя соревнования по пляжному волейболу, соревнования по плаванию на саббордах, зону мастер-классов, концертную программу и конкурс дизайна плавательных средств, посвященных 400-летию города Набережные Челны. Фикрет Табиев исемендәге Яр буе яңа форматтагы фестиваль өчен майданчык булачак. Бирдә лекцияләр, эшмәкәрләр, масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре белән иҗтимагый фикер алышулар, ярминкә, экскурсия, театральләштерелгән программа узачак. Из крупных событий также запланированы диджей-пикник на пляже Берег Камы, летний кубок КВН, дог-френдли фестиваль на площадке «Сад собак» в парке Прибрежный. Наряду с событийной повестки проведены работы по подготовке 2 парков аттракционов к началу сезона. Автоколамыр сүзләренчә, чаралар шәһәр халкының һәм шәһәр кунакларының игътибарын күбрәк җәлеп итә. Шуңа күрә планканы күтәрергә кирәк. За последние годы сделано, еще раз говорю, немало в части обустройства общественных пространств, поэтому они должны быть наполнены активной жизнью. Спортивной, молодежной, культурной. Для чего вкладывали деньги? И для того, чтобы только на них лицезреть и прогуляться. На них должно быть интересно. И для детей, и для взрослых, и для людей старшего поколения. Моннан тыш Наил Мәгъдиев иҗтимагый киңлекләрнең чиста, пөхтә булырга тиешлеген искәртте. Җәй көне ял итүчеләр саны арта бара. Шуңа күрә кичке вакытта яктырту белән проблемалар булырга тиеш түгел. Лилия Гатина, Тохир Бикметов, Яңалыклар. Өйдә рәхәт кичләргә исә сау һавада ял итү йөрәк көнче урзатлы ризыклары белән ял гади һәм тәмле булачак. Аларны Green Сәүдә үзәгендә Камчатка балыгы һәм улдыгы ярминкә күргәзмәсендә беренче катта сатып алырга мөмкин. Вахитов проспекты ягыннан үзәк керү урыны. Җәйге җылы һава торышы саф һавада йөрергә һәм ял итәргә пикникларга чакыра. Кызыл балыклы бутербродлар мондый очрак өчен бик яхшы вариант, тиз туклыклы, тәмле. Йөрәк көнче урзатлы ризыкларын Камчатка балыгы һәм улдыгы ярминкә күргәзмәсендә сатып алырга мөмкин. Ассортимент теләсә нинди зауык һәм бюджетка каралган. 35 төрдән артык балык, палтус, омуль, тунец, майлы балык, Сулейман балыгы. Пробовала королевский лосось, потому что сейчас у меня период сессии и времени ни на что вообще не хватает. И особенно бутерброды с королевским лососем очень по утрам спасают. Королевский лосось. Смотрю уже по 20 число. Надо, значит, купить. И скоро день рождения. Вот хочется побаловать и себя, и мужа, и внучат. Мондай балыкны элек безнең ашаганда жук иде. Хәзер прекрасный балыгы. Тәмне. Нравится хорошая рыба, свеженькая всегда. И икра тоже хорошая. Все замечательно. Хорошо, что к нам приезжают они. Так что вот я уверена в их качестве, поэтому вот покупаем всегда. Йөрәк көнче урзатлы ризыклары Камчатканың гастрономия бренды өчен кызыл улдык, шома белән тузланган, табигый авызда эри торган. Ул теләсә нинди ризыкны байтачак һәм аны бәйрәмчә итәчәк. Гордость Камчатского края, конечно же, отборная красная икра, зернистая, слабосоленая, шикарная икра. Всем рекомендуем. Детишкам, беременным, богата витаминами, микроэлементами. Буквально 1-2 бутербродика, энергии хватит на целый день. 20 июньгә кадәр Камчатка балыгы һәм улдыгы ярминкә күргәзмәсендә балык алу өчен Green Сәүдә үзәгенә килегез. Беренче кат үзәк керү урыны. Әгәр дә Violet Union кушымтасын күчереп алсагыз һәм лояль клиент булсагыз, сатып алудан 5% ташлама алачаксыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Королевский лосось, красная икра, масляная. С 15 по 20 июня. ТЦ Грин. Центральный вход. Остановка Глобус. Новая «Лада» от 628 тысяч рублей в «Лада Апельсин». Пройдите тест-драйв и участвуйте в розыгрыше отдыха в глэмпинге Бушидо. «Лада Апельсин». Набережные Челны на Хасана Туфана 3.